Мәскәү татарлары штабы 20 елдан артык Россия башкаласында милләттәшләребезне берләштерү, телебезне саклау, үстерү эшчәнлеген алып бара. Әлеге берләшмә Татарстанның элекеге җитәкчесе Фикрат Әхмәтҗан улы Табиев тарафыннан оештырыла. Шушы көннәрдә Мәскәү татарлары штабы Казанда татар җәмәгатьчелеге белән очрашу, Татарстанның 100 еллыгы, татарның киләчәккә карашы дип аталган түгәрәк өстәл оештырды. Чара хакында тулырак Гөлия Садыкова әзерләгән видеоязмада. Милләт йорты милләткә хезмәт итүен дәвам итә. Нариман урамы 62-нче йорт адресы белән урнашкан бина республика дәрәҗәсендә әһәмияткә ия 20-нче гасыр башы архитектура һәйкәле. Ул Идрисов фамилияле сәүдәгәр тарафыннан милләт басмаханәсе буларак төзетелә. Бүген биредә шәйханә, символик бинаны Мәскәүдәге татар штабы милли үсеш үзәге чара өчен юктан гына сайламый. В рамках Дня пожилых людей менә шул ветераннардан, монда аксакаллардан шулар җыеп инде, мин Мәскәүгә алып барып, безнең совет аксакалы бар 150 кеше, менә шуларга сөйләп, яшьләргә сөйләп инде, менә без должны хәзер собрать именно значимые, серьезные мероприятия к 100-летию Татарстана и 30-летию суверенитета. Аннан соң инде без Мәскәүдә тоже менә бер зур проблема безнең бу перепись населения буенча. Потому что Мәскәүдә совместных браков, татар теле белмиләр. Менә шулар белән эш алып барыр өчен тоже менә бүген без аны будем инде не уртак фикер табабыз, менә ничек аларга, нинди сүзләр табарга. Очрашуда милләтебезнең асыл ул-кызлары катнашты. Мәскәү татарларына гомумән барыбызның күңелләренә ирештерерлек фикерләре күп. Телне саклау гына түгел, республиканы саклау. Димәк, без федерализмга, федерализмны саклап калуга без татарлар да үзебезнең өлешебезне кертергә тиеш. Үзебезнең мәнфәгатьләрне күзәтеп. Чөнки федерализм булганда гына, үзебезнең республикабыз булганда гына без үзебезнең мәдәниятебезне, үзлегебезне, телебезне саклап кала алырбыз. Безнең халыкның 3-4 мең еллык тарихы бар. Без шуны бергә тиеш беренче чиратта. Безнең халык тарихны белми, аны тарихны белмәгән кешене бүрек белән дә сугып егып була. Ул теләсә кем булырга риза, чөнки белми тарихын үзен, тамырын белми. Безнең бит Татарстан татарлар яшәгән төбәкнең бармак башы кадәрсеңдә Татарстанга кергән, калганнар кайда? Күрәсез, сезгә менә шушы татарның инде Татарстан белән генә чикләнмичә, Сибирдә дә, аннан соң башка урыннарда яшәвен һәм аларның анда һич тә теге килгән халык түгел, бәлки җирле халык булуын аңлату. Шуңа күрә әгәр дә без үзебезне коткарып калырга уйлыйбыз икән, безгә оешырга кирәк җәмәгатьчелек булып. Ягъни милләтне яңадан формалаштырырга кирәк. Төрле усуллар белән, мәхәлләләр кыяфәтендә, төрле җәмгыятьләр кыяфәтендә, хатын-кызлар, ирләр кружоклары кыяфәтендә. Чөнки шулай оешмасак, безнең Татарстанның да нигезе булмаячак, милләтнең дә нигезе булмаячак. Мәскәү татар штабы тарихчы галим Дамир Исхаков фикерләренең гамәлдәге үрнәге. Алар федерация башкаласында гомер итүче 2500 кешене берләштерә һәм ул рәсми теркәлгән иң зур татар оешмасы булып тора. Штабның 2 максаты бар. Менә берсе Табиевский аның. Это продвижение Мәскәүдә кадров. Икенче максат безнең инде менә идеология без продолжаем Зиединова Азат Шаймоловича. Ул инде татар милләт, татар телен саклау буенча инде. Казанда алар инде 5-нче тапкыр тәҗрибә уртаклашып, иң яхшы үрнәкләрне тормышка ашырырга язсын. Гөлия Садыкова, Татарлар, Казан.